Һәм татарча беләсеңме? Беләм, әлбәттә. Габдулла Тукайны беләсеңме? Беләм. Ә менә бер-ике әсәрен генә әйтеп китсәң? И туган. Туган тел. И туган тел. Э, э, Шүрәле. Э, кәҗ Сарык белән кәҗә белән сарык. Су анасы. Сез татарча беләсезме? Исәнмесез. Әзерәк беләм. Яхшы. Абдулла Тукайны беләсезме соң? Әйе, язучы, нык популярный. Әйе. Ә менә бер-ике әсәрен әйтеп китсәгез буламы? Шүрәле. Шүрәле. Еще помню, әдәбият булганда там, короче, произведение автобиография, но не помню, как называется. По-моему, это был он, когда еще копал землю, короче, бәләкәй булганда, и прям этот аягын кисте, э, не белә, көрәк белә. Да, да, да. Короче, вот, все. А название не помню. Исәнмесез, татарча беләсезме? Нет. Татарча беләсезме? Чуть-чуть. Исәнмесез. Габдулла Тукайны беләсезме? Не понимаю. Бөек шагыйрь Габдулла Тукай. Ишеткәнегез бармы менә аның турында? Бар. Ә менә бер-ике әсәрен беләсезме? Юк. Габдулла Тукайны беләсезме, мәсәлән? Кем соң ул? Чыннан белмисез? Юк инде, беләм инде, әлбәттә. Ә менә бер-ике әсәрен әйтеп китсәгез? Балашы. Әйе. Шүрәле инде. Әлбәттә. И туган тел. Казан турында шигырьләр.